Бисмиллаһи рахмани рахим. Рамазаныбызда, уразабызда, гомумән, һәммә уразаларда сәхәр белән ифтарның урыны бик югары. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Сәхәр кылыгыз, сәхәрдә бәрәкәт, дип әйтә иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Сәхәр кылу инде ул мөселманнарның аерымлыгы, башка диннәрнең уразасыннан шуны шул сәбәпле аерылып тора, диеп пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә иде. Шуңа сәхәрләрдә, әлбәттә, бәрәкәт. Шунда күркәм булган, асыл булган ниятләребез белән, И Раббым, бүген ният кылдым, ошбу таң атканнан алып, кояш батканга чаклы уразаңы, әмереңе үтәмәккә, диеп, хәләл булган ризыклар белән сәхәрләнеп, әлхәмдүлилләһ, ризыкланып, тукланып, җитәрлек микъдарда булган суларын эчеп, әлбәттә, уразабызга керешү бик әҗерле, хәсәнәтле гамәл. Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә шул сәхәрләребез сәбәпле кимчелекләребезне, ноксаннарыбызны гафу кыла. Шул сәхәрләребез сәбәпле тагын да уразабыз Аллаһ Раббыбызга якын була, Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәтенә тагын да якын була, кардәшләрем. Һәм дә Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә шулай сәхәр сәбәпле уразабызга бәрәкәт бирә, җиңеллек бирә, хәерлек бирә. Без инде аны күтәренке Кәеф белән, изгелекләргә, яхшылыкларга омтылып, иншаллаһ, үткәрәбез. Инде кояш та баеп китә берзаман, ифтар вакытлары җитә. Пигамбәребез саллаллаһу аләйһи вә сәлләм янә ифтарларга килгән вакытта да, Өммәтемнең инде бәрәкәте ифтарларын ашыктыру, дип әйтте. Ифтарлар килде икән, ошбу кояш баеды икән, ахшам вакытлары җитте икән, азаннар яңгырады икән, без инде бисмиллаларыбызны әйтеп, хәләл ризыклар белән рузаларыбызны, авызларыбызны ачып куябыз. Ягъни бу шундый хәерле мизгелләр. Аллаһ Тәбәрәкә вә Тәгалә рәхмәте илә бәндәләре ифтар кылган вакытта күпме бәндәләрен кичерә, гафу итә, ярлыкый. Ошбу ифтар вакытларында кылган догаларыбыз тагын да кабул. Аллаһ Газзә вә Җәллә тагын да хәсәнәтләрен, әҗерләрен бирә. Ягъни ифтар кылган вакытта да ничек Пигамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдис шәрифләрендә әйтте, Инде ифтар кылдым, ризыгың белән тамырларыма куәт бирдең, дәрман бирдең, көч бирдең, дип Аллаһы Тәгаләгә шөкер иткән, догалар кылган. Без дә догаларыбызны кылабыз. Һәм инде кулларыбызда булган кечкенә генә хөрмә кисәге булсын, йөзем кисәге булсын, инде савытларда суларыбыз булсын, шуларны бер уртлап, бер йотып куйгач, шул бер ризыкны кабып куйгач та, ошбу нигъмәтләрнең нинди биек Раббыбыз Аллаһтан нигъмәт икәнен аңлыйбыз. Шуңа, кардәшләрем, сәхәрләребезгә торыйк, сәхәрләребезне калдырмыйк, уразаларыбызга керешик Алланың рәхмәте илә. Һәм инде, әлбәттә, күркәм булган ахшам вакытларыбызда, ифтарларыбызда ифтарланыйк. Бер-берләребезне ифтарларга чакырыйк, изге хәерле гамәлләрдә катнашыйк. Чөнки ифтар кылу бик хәсәнәтле гыйбадәтләрнең берсе. Инде шулай ук кардәшебезне дә ифтар кылдыру Раббыбыз Аллаһ каршында биек булган гамәл, гыйбадәтләрдән булып санала, кардәшләрем.